Жыламаймын, әлі де жыламаймын. Нияз өлгеште жыламадым. Әми өлгеште жыламадым. Мен жылақ түгел. Исім киті, деп түгі қышқырып жылайлар еме. Меңа әни жыларға рұқсат бермейді. Шутай елғасы буйлап сузылған бу уйсу жерлерде, киң болыннар, тіке таулар әйләнәсендә ғұмыр кешірген, шишмә суларын ішіп сусауын басқан инеш буйларының хатфә ярларының йәмен түссін тәмін күңленә сеңдерген халық қына үз милләтенә зиннәтле һәм дә кадерле мәрҗәннәр бүләк итә аладыр. Балтач районының Нүнәгәр авылы да шундый инҗи бөртекләрен тудырган яклар бит. Татар хатын кызлары арасында беренче режиссер Кәшифә Тумашеваның дөньяга аваз салган, киндек каны тамган беренче тапкыр тәпи баскан җире, Гаҗиз туган җире ул. Бик салкын көн иде. Ул бит Рождество Христово дигән бер көн бар. Шул көнне туган. 7 гыйнварда. Шул хәтле салкын булган ди ул көн. Кышлар ышкан җиреннән катып төшәләр иде ди. Шундый салкын. Әнә шундый салкында туган кеше ул. Туганда ук тәннәрне куырган, җаннарны ишеткән карлы бураннар аны гомере буе эзәрлекләп барачак. Кәшифәгә язмыш бала чактан ук шактый кырыс була. 6 яшы тулыр-тулмас чагында баланы туган туфрагының назлы кочагыннан айырып, чит кешеләр арасына, ерак кыйткаларга, билгесез җирләргә алып китәләр. Бәлки, тормышның бу кырыс, аяусыз мөгъләмәсен ул бала чактан ук татымаган булса, авырлыкларда чыныкмаса, киләчәктә башыннан үткән күп кенә авырлыкларга бирешеп, сыгылып, югалып калыр иде. Юк. Кәшифәне нәкъ менә бу сынаулар ныгыта да инде. Ул язгы кояш нурларында кар астыннан бәреп чыккан умырзая чәчәге төсле, үҗәтләнеп, тырышып, тырмашып яктылыкка үрмәли үрелә үсә. Атасының апасы килгән Иркутскидан. Ул Иркутскида бер сатучы, балалары булмаган. Шуңа күрә бу әнине күргәч, бу кызны үземә алам дип алып киткән. Алар бик каты җанлы булганнар, бик эшкә кушканнар. Әни идәннәрдә жуган, кирләрдә улган савытларны да жуган, бөтен йорт эшен шул әни кичкенә бала эшли торган булган. Гарәп грамотасын белгән бик яхшы. Чөнки татар авылларында абыстайлар кызларны укыталар бит инде. Әнинең шундый Рөхия дигән бик яраткан абыстай булган. Ул мөнәҗәтләр җырларга өйрәткән әнине. Горькийны сөйләде. Ниләр белән вывескаларны карап грамотага өйрәнгән име? Әнине кидә шулай булган. Воскресные школы, Христос воскрес, ишеткәнем бар аның. Воскрес нәрсә икән? Шуннан бер хатын килде дә, это воскресная школа, девочка, там можно учиться. Ты хочешь учиться? Да. Давай, заходи. Шуннан воскресная школада укыл рус телендә. Тормышның ятимлеген, тукайдай әшесен, төшесен татыган кыз бала кечкенә чактан ук аң белемгә омтыла, сәнгатькә, иҗатка, театр дөньясына тартылып үсә.
Нүнәгәр кызы Сибир киңлекләрендә ук таныла башлый. Сабакка бик һәвәс, шәһәрдә әледән-әле оештырыла торган шәрык кичләренә дә атлыгып тора кыз. Шундый тынгысызлыгы аркасында татар шигъриятенә тузан кундырмыйча йөргән бу кызга татар зыялылары аңа игътибар итәләр һәм театрда уйнарга тәкъдим ясыйлар. Кит бездә хатын-кыз юк. Хатын-кызны ата-аналары җибәрмиләр икән театрда уйнарга, кеше юк. Әни ятим. Әни киттен да, нишләп китүен әйтмәдем мин. Ул беләсез, нишләп китте апаларыннан, абыйларыннан. Революция башланды. Революция башлангач, тегеләр бит предприниматели, байлар. И курыккандар нидер, раскулачивать итәрләр дип. Утырталар иде бит. Шуннан әйдә Кәшифә, без сиңа языйк бөтен байлыкны. Миңа кирәкми дигән әни. Дип киткән булардан чыгып. 20-нче гасыр башында татар театры бер Казанда гына түгел. Татар җәмәгатьчелеге кайнаган күп кенә шәһәрләрдә, шул исәптән Әстерхан, Иркет, Орынбур, Уфа шәһәрләрендә кыю адымнарын ясый башлый. Аның күренекле бер эшлеклесе, атаклы сәүдәгәрләр нәселе дәвамчысы Рәхим Тумашев Иркет шәһәрендә дә беренче татар театрын оештырып, һәвәскәр артистларга беренче иҗади ярдәмен күрсәтә башлый. Олы йөрәкле, кече күңелле зат, киң диапазонлы артист, сәләтле режиссер була ул. Бик күпләргә сәхнә хакыйкатен аңлатып бирүче дә, үз урынын табарга булышучы да беренче педагог та була Рәхим Тумашев. Кәшифәнең беренче һәм дә бердән-бер мәхәббәте. Училище, это высшее училище, коммерческое и земледельческое. То есть он булган коммерсант и по сельскому хозяйству специалист. Ну, анда да шлисе килмәде. И китте менә Иркутскига театр. Пьеслар яза иде, үзе уйный иде, үзе оештыра иде, режиссер иде. Ну, во всех ролях, бер үзе. Халык беренче спектакльләреннән Кәшифә Тумашеваны үз итеп яратып кабул итә. Иркеттә режиссер Рәхим Тумашев белән алар бик күп спектакльләрдә бергә уйнап, байдак кына җирләр кичәләр. Семипалат шәһәрендә Тумашевларның беренче уллары Рауль туа. Әмма туган җиргә булган тартым еллар дәвамында өзелмәгән, киселмәгән, үз халкы белән бәйләп торган, күзгә күренмәгән, әмма йөрәккә сизенгән нечкә кыллар аларны үз ватаннарына, Казанга кайтарта. Татарстан туфрагы, татар театры сәнгате дөньясы өчен тансык һәм дә кадерле чәчәк ата торган җирлек булачак икәненә Тумашевлар һәр вакыт инанып яши. Әмма күңелдә булган бу өметләр Казанга аяк басуга шәлпәрәмә килә. Әрем кебек ачы язмышының ватыкларын Кәшифәгә ялгыз башы җыясы була. Управление деп атала иде. Ул чакта управление культуры аның башлыгы иде Карим Тинчурин. Тинчуринга кергәннәр, менә без шундый кешеләр, безгә эш кирәк. Аны уйламыйча Тинчурин бик каты гына җавап биргән. Сез килмешәкләргә түгел, үзебезгә дә монда эш юк әле. Әти бик нитеп үпкәләп чыккан кара җанып. Әни әйтә, нишләп нәрсә булды? Ну, монда шулай диде. Ничек? Шулай диде. Әни битенә башка кеше бит инде, аның характеры икенче. Кергәндә кем монда килмешәк? Безме килмешәк? Сез килмешәк ул. Каян килдегез? Менә без туган илебезгә кайттык. Без килмешәк түгел. Дип инде каты бәрелгән инде үзе. Нигә? И шуның белән ошаганды бу Карим Тинчуринга. Карим Тинчурин аны алган театрга, ну, на самом деле, ниләр урыннары юк ди. Син булырсың грамотный кеше, булырсың делопроизводитель. Шулай делопроизводитель итеп башталдылар аны. Рус телен белә, грамоталы,
Вот. Шон иниге алдылар, икінші курсқа училищеға. Сразу. Анда да. Шылай тұрып, ол шлей. Әти, тегі агроном боларақ документы бар дейді. Шол документ білен сельскохозяйственный неге управление барған. Яны шундай ішке қойғандар. Мен қазір исімін білмеймін, инспектор ма, инструктор ма, мына шундай бір текшеруші. Оларның ғымыр драмасы икі пердеге де сыймас шо. 33 яшьтә туберкулездан Рәхим Тумашев бу фани дөньядан үтә. Аның авыруының төп сәбәбе бик тирәнгә, жанның үзәгенә үк. Юха йыландай үтеп кергән була, кара кешеләр яраткан һөнәреннән, сәхнәдән, иҗаттан, өметтән, хыялларыннан аергач, ул таза, нык кәүсәле агач кебек бик тиз сулыга, кибә, шиңә башлый һәм җирне тетрәндереп, төрсөлдәп ава. Мында инде татарның башына шар дип әйтәсе килмей бит инде, дейме? Ну шулай да, менә бөтен бу биографияның шулай барышы тәэсир иткән. Бер дип уйлыйм инде мин, име? Ул бит режиссер, ул бит артист. Нинди эшкә куйганнар, авылга барып, Раскулачевич ниләрне, кулакларны, балаларны карга ташлауны күргәч, авырый башлады ул. Яшь балаларны идән чыгарып ата торган булганнар карга. Ана шуны күргәч, чыдый алмаган иде. Авырый башлады, эшли алмады бүтән. Кәшифә ханым бик яшьли тул кала. Әмма үзенең сикәлтәле гомер юлларында очраган бер авырлыкка да ул баш ими. Ул еламый, нык тора, көчле була, үз вөҗданына, үз халкына, үз һөнәренә тугры булып кала бирә. Рәхим Тумашев вафатыннан соң Кәшифә ханым 2 баласын күтәреп Мәскәүгә режиссерлыкка укырга китә. Һәр заманның үз таләпләре, тарихта тәүге адымнарын ясап барган яшь Совет дәүләт белемле, сәләтле театр белгечләренә мохтаҗ. Кәшифә дә бу бурыч максатларны бик яхшы тыймлый. Барысына да өлгереп булмаса да, иң мөһименә җитешергә кирәк бит. Кәшифә өчен ул вакытта нәрсә мөһим булды микән? Театрдагы карьерасы, әллә балалар сәламәтлегеме? Моны ул үзе генә бик яхшы белгәндер. Ни өчен мин совет властен яратам әле дә? Менә врач монда, Казандагы врач, әти үлгәч, мине карагач, әйтте инде, бу кызыгыз яшәмәс, әзер булып торыгыз. Приговорил, русча әйткәндә. Миңа ул чакта 8 яшь чамасы иде. Мин бер нәрсә дә ашамый идем. Шул хәтле ашыйсы килмәде, бер нәрсә дә ашамый идем. Әни бит 2 баланы истереп Мәскәүгә китте укырга режиссерскийга. Мине нидән куалар? Общежитиедән. Ярамый балаларга общежитиедә торырга. Шуннан комендант килгәндә мине я карават астына, я шкафка яшерәләр, я мендәр артына. Иван Кузьмич дигән бик әйбәт абый иде инде. Мин аннан курка идем, чөнки ул мине куа иде. Шуннан әни барган Михаил Иванович Калининга, приемга. Әйткәннә, мин Татарстаннан килгән, шундый кеше. Минем бик шундый авыру балалар, 2 бала кая куярга белмим, ярдәм итегез, дип. И шунда шундый ярдәм иттеләр. Шушы Калинин әйтүе буенча. Ну-ка песню нам пропой, веселый ветер, веселый ветер, веселый ветер. Во-первых, 2 ел буена мин булдым лесной оздоровительной школы дигән мәктәпләрдә, Подмосковье. Вот. Анда утырттылар, ашамасаң тормыйсың, йокламыйсың. Менә утырасың, шушы ашны ашап бетергәнче. Мен шунда җыладым инде. Ашамыйм, җылыйм.
4-5 кеше утыралар ак халатлы. Ничек мына шатырга? Шуннан не? Ну что-нибудь ты хочешь, что-нибудь любишь? Люблю. Что? Пирожки с вареньем и рисовую кашу. Шуннан деге буткасы пиширип, пирожкалар пиширип, миңа күн сайын иртәндән кичкә хәтле шушы ботка белән пирожки ашый торган булды. Тазартым. Аннан соң инде башканы да ашый торган булдым инде. Шулай итеп мине кеше иттеләр бит. Ул оста оештыручы да, тимер ихтиярлы зат та үз балаларына, укучыларына, артистларына кырыс, әмма аңлаучан һәм дә кешелекле дә. Бик авыр заманнарда татар халкының яраткан композиторына, былбыл кошына Сара Садыйковага ярдәм кулын сузган кеше дә нәкъ менә Кәшифә Тумашева була бит. Моның турында Сара апаның кызы Әлфия Айдарская бик күп вакытлар узгач кына сөйләргә җөрьәт иткән була. Минем хәтердә калган ди. Безнең бик авыр чак иде ди. Әнинең хәтта яшисе дә килми иде. Шул хәтле авыр, акча юк, эш юк. Вот шундый бик инде депрессиягә ниткән баткан чакта Кәшифә апа килде ди. Безгә килде дә Саруш. Мин сиңа эш таптым диде. Нинди эш? Менә пьеса Мәҗит Гафури битиме? Ак калфак пьесасы. Мин аны сахналаштырам, ә син җырлар яз, музыка яз. Дип, юк инде, миннән булмый, каян мин языйм инде моны. Язасың. Это социальный заказ, бик каты әйткәч, язды инде. Әйтергә кирәк, бу әни белән Сара апаның биографиялары бик охшаш. Икесе дә режиссерга кияүгә чыкты. Икесе дә югары белемне Мәскәүдә алды бер вакытта. Икесен дә ирләре туберкулездан 33 елны, бер елны үлделәр. Икесенең дә менә баласы мин һәм Әлфия Айдарская интернетта үстек. Ул балетны интернетта Ленинградта, мин Мәскәүдә Пионер дом дигән детдомда. Ул тыныч кына гомер итә белмәде. Ул һәр вакытта янып яшәде. Аның өчен сәхнәнең зурлыгы, тарлыгы, артистның билгеле билгесез булуы мөһим түгел иде. Чөнки күкләр, йолдызлар кабынганда яктыра. Кәшифә Тумашева татар театры техникумында, аннан соң Академия театры каршында оештырылган студиядә актерлык осталыгы дәресләре укытып, бик күп сәләтле яшьләрне күреп, аларга сәхнәгә тәүге адымнарын ясарга ярдәм итә. Көчле драма әсәрләрен сәхнәләштергәндә, аңа һәвәскәр яшьләр белән күп көч түгеп эшләргә, аларның ясалма уенын бетерү өчен хисапсыз күп тырышырга туры килә. Жыламыйм мин, әле дә жыламыйм. Нияз үлгәч тә жыламадым. Әни үлгәч тә жыламадым. Мин жылак түгел. Исем китә, дип кычкырып жылыйлар име. Миңа әни жыларга рөхсәт бирмәйде. Бик кечкенә чакта без күршеләр белән безнең стенабыз юка гына иде. Керткән иде квартирантлар. И вот ул әйтә, жыларга ярамый, алар ишетәләр бит. Алар бит ишетәләр, көләләр синнән, бер качан да жылама. Вот. И шулай гомер буе бер качан да жыламыйм мин. Бер качан да жыламыйм.
Сәхнә артында үскән, артистларның уен мәйданнарына сокланган Зөмәрә Тумашева да сәхнәгә бик яшьтән гашыйк булгандыр. Ул данлыклы әти-әнисе һәм дә бик тә билгеле абыйсы режиссер Рауил Тумашев кебек театр юлын сайламаса да, аның язмышы сәнгатьнең иҗатының бик күп төрләре белән бәйләнгән була. Чынлап та минем төрле сәләтем бар. Әмма ләкин ул бит тумыштан түгел. Мине өйрәттеләр. Мин музыкальный мәктәптә дә укыдым, рәсемнәрдә ясадым, тәрҗемәләрдә эшләдем. Минем эшләмәгән эш юк. Шуңа күрә минем сәләтләрем дә күп. Миңа бер айдан булырга тиеш 97. Инде 97 дип әйтергә була хәзер, име? Вот ни өчен? Бик сирәк кеше бит 97-гә хәтле яши, име? Ә мин яшим генә түгел, мин шигырьләр язам. Мин баснялар язам гына түгел, тәрҗемә итәм. Русчадан татарчага, татарчадан русчага. Инде 46 мында басни бар хәзер минем. Но мин бик күп тәрҗемә иттем. Тукайны да, Фатиха Мирханны да. Хәтта мында подсрочник эшләттеләр, Фатиха Мирханның пьесларын тәрҗемә иттем. Һәм минем кемәле. Ну ярар, Әмирханны әйтәм. Җибәрдем Мәскәүгә. Yazıcılar sayısı жибәргән Мәскәүгә. Шуннан хат алам. Светланов дигән язучы. Я не хочу присваивать твой ваш перевод. Подсрочно. Я не хочу присваивать ваш перевод. Вот я 2 пьесы получил Фатиха Мирхана. Давайте будем соавторами, если вы не возражаете. Тумашевларның гаилә серләре бер генә китапка да сыярлык түгел. Күләмле романнар язарлык язмышлар. Зөмәрә ханымның булачак тормыш иптәше дә сәнгатьтән, театрдан шактый ерак кеше була. Әмма Зөмәрәнең ялкынлы җанын җәлеп итәрдәй, Хаҗи Халитовның матурлыгы башкада, аның батыр йөрәгендә булгандыр. Аның орденнары бик күп. Орден Отечественной войны, орден Красной Звезды и так далее. Медальләр за отвагу, у него медаль. Вот шундый кеше булган. Вот, но укымышы булмаган. Чөнки алар торганнар золотой приискада, анда мәктәп булмаган. Казанга килгәч, 11 яшьлек бала беренче класска кергән. Алар бик яратышып өйләнәләр. Күз карасыдай бер-берсен саклап яшиләр. 4 бала үстерәләр. Әмма әнисенең язмышы кабатлангандай Зөмәрә Тумашева да бик яшьли тол кала. Балларын ялгызын аякка бастыра, кеше итә, аң белем бирә, фәнгә китертә. Халитов, Тумашевлар татар халкының әдәбиятын, тарихын, сәнгатен өйрәнүгә, милли культураның үсешенә зур өлеш керткән әдипләр. Рәссам Айрат Халитов Казан шәһәренең 1000 еллыгын уздырганда бу чараның эмблемасын уйлап тапкан автор. Зөмәрә ханымның улы улы, архитектура фәннәре докторы Нияз Халитов Кол Шәриф мәчетенең тарихи урынын билгеләгән, аны төзү проектына зур өлеш керткән ислам, төрки һәм дә татарның милли архитектурасын яңа үрләргә күтәргән, аны дөньяга таныткан, татар халкының язмышын, киләчәген, милли үзенчәлекләрен саклап калу өчен зур тырышлык күрсәткән олы галимебез. 2017 елда Нияз Халитов вафат була. Әмма кеше китә, изе кала диләр. Нияз Халитовның фәнни хезмәтләре халык хәтерендә аның якты истәлеге булып мәңге яшәр. Мин китап язам. Ул китапта бөтенесен мин язам. Бөтен аның эшләгән эшләрен, аның туганнарын, аның әнисен, әбисен, бөтен туганнарыбызны язып барам. Мин бер кемгә дә минем хәлем начар дип әйткәнем юк бер кайчанда. Ә хәл төрлечә була бит, име? Кирәкми кешегә, бер кемгә дә кирәк түгел минем хәлем. Хәлең ничек дип сорасалар да, кайвакыт булай, ни хәл дип әйтәләр дә чала. Ни хәлне ишетәсе дә килми аның. Болай гына әйтә бит инде, диме? Чөнки каядыр укыдым мин. Человек умирает одиноким,
Этот родится одиноким и умирает одиноким. Шулай ул. Һәм кешеләргә үпкәләргә кирәк түгел. Шулай табигать. Кеше үзе генә үлә, үзе генә туа. Шул минем кебек олы кешеләр кәйфләре китмәсен. Берәр кызыклы эш табып яшәсеннәр. Тормыш дигәннәре сәхнә кебек, төрле декорацияләргә бай шул. Алар бик тиз алмашынырга, вакыт агымында салмак кына агарга мөмкиннәр. Тумашевлар, Халитовлар нәселенең бу тормыш киштәсенә вакыйгаларны тезеп барлап салучысы, хәтер кенәгәсен күз карасыдай саклаучысы, нәсел нәсебенең дәвамчылары, үгет-нәсихәт калдыручылары да әле бар.